сарылы яшел шәлләрен салган куаклар, кызыл алкаларын таккан миләшләр, баланнар, шаян кояш нурларына төреп, мөгаллимнәргә сәлам юллыйлар сыман. Безнең мәктәптә тәҗрибәле, үз эшенең остасы булган укытучылар эшли. Алар җәйге болындагы чәчәкләр кебек төрле булсалар да, чуар көз аланыдай кыңгыраулы мәктәптә бер төрле зур тырышлык куялар. Ләренә генә хас булган сабырлык, түземлек, кешелеклелек, белемгә омтылыш, гомерләрен балалар язмышы белән бәйләгән укытучы һөнәрен сайлау берләштергән алар. Йөзләрендә ару чаткылары күренсә дә, очар кошлар канат кагынгандай, җилкенә эшлиләр алар. Мин укытучыларыма Клара апа Булатова иҗат иткән шигырьне язам. Укытучы биргән белем аша бәя бирә бала барсына, кеше җаны шунда формалаша, күңел күзе шунда ачыла. Шул дәрестә үткән тирәнлектән килер көнгә еллар сузасы. Үз кодрәтен сизеп тора микән укытучы, дәрес хуҗасы? Нәлешне бүген син бирәсе, сайланмасын гына ялгышы. Кулларыңда тормыш дилбегәсе, кулларыңда кеше язмышы. Куллаган күпме синең инде? Кем кайгыртсын түләү чамасын? Күңелеңә шуның кадәр җылы кайдан табып салаласын? Каршыңдагы дистә балаларның үги түгел берсе дә, и табигать, шундый да бай җанны бирсә бирә икән кешегә. Көзен күпме каршы аласың да, язын тагын күпме озатасың. Ел дәвамы яшьлек арасында укытучы ничек картайсын? Шигәләргә ялгыш кылган бүбәс сыйпап кына сөртеп куясы. Укытучы мәңге картлык белмәс. Тормыш, язмыш, яшьлек хуҗасы.